Сабан туйларының саны юк. Юк сабан туйның яши. Сабан туй һәр бер татарның йөрәк түрендә яши. Яши ул мөгъҗиза булып, яши ул өмет булып, әйтерсең лә чәчү беткәч, яварга килгән болыт, әйтерсең лә яңгыр үткәч, ялтырап чыккан кояш нурын терек суы итеп, жан тамырына кыя. Көне җиткәч, йөрәкләрдән ул мәйданнарга таша, шишмә куанычлар бәйрәм булып тоташа. Сабантуй борынгы йола. Бүген дә ул шул килеш шарты бер. Кеше үзеннән үзе сорарга тиеш. Хакым бармы соң бәйрәмгә? Лаеклымы мин аңа? Гасыр аръягында туган бу сорау һаман яңа. Бу сорауга татар халкы җавабын бирә торды. Тәненнән кан акканда да ул икте, язды, кырды. Шулай итеп Сабантуйга яулады ул үз хакын, һәм менә көчле кулына язмышын алды халкым. Язмышка хуҗа халыкның шатлыкка да хакы бар. Ә шатлыкның Сабан туе дигән мәгърураты бар. Яңгырасын ул мәйданда, гөрләсен һәр йөрәктә. Сабан туе һәр кешене көр яшәргә өйрәтә.